Сәлам, сезнең белән Галимҗан абый һәм без инженер дәресләрен өйрәнүне дәвам итәбез. Узган дәрестә без сезнең белән көчәнеш, ток, корылма, каршылык кебек төшенчәләр белән танышып үттек. Алар үзара ничек бәйләнгән? Әйдәгез карап үтик. Димәк, без әйттек, электр тогы ул корылмалы кисәкчекләрнең юнәлешле хәрәкәте. Ток булырга мөмкин күбрәк, әзрәк. Нәрсәгә бәйле соң? Экранга игътибар белән карасак, үткәргечнең аркылы кисеме аша 1 секунд эчендә узган электр корылмасы чылбырдагы ток зурлыгын билгели. Бу нәрсәне аңлата? Безнең экраннарда үткәргечнең рәсеме сурәтләнгән. Шулай бит? Аның бар аркылы кисеме һәм аның буенча ниндидер корылмалы кисәкчекләр хәрәкәт итә. Аның аркылы кисеме аша 1 секунд эчендә никадәр корылманың үтүе бу үткәргечтә булган ток зурлыгын билгели. Мәсәлән, 1 секунд эчендә 1 кулон корылма үтә икән, безнең ток 1 ампер була. 1 секунд эчендә 2 кулон корылма үтә икән, безнең ток 2 ампер була. Мәсәлән, 1 секунд эчендә 5 кулон корылма үтә икән, ток ничә була? Әйе, 1 секунд эчендә 5 кулон үтсә, безнең ток зурлыгы да 5 ампер була. Дәвам итәбез. Менә сезгә мәсьәлә. Үткәргечнең аркылы кисеме аша 1 секунд эчендә 1 кулон корылма үтә. Ток зурлыгы ничәгә тигез? Бу мәсьәләне эшләр өчен без язып куябыз бирелә. Бирелә безгә вакыт 1 секунд һәм бирелә безгә корылма 1 кулон. Вакытны билгелебез инглиз телендәге Т хәрефе белән, корылманы билгелебез инглиз телендәге Q хәрефе белән. Һәм безгә исәпләп табарга кирәк токны. Бу мәсьәләне чишү өчен без ток тигез була Q бүленгән Т формуласыннан файдаланабыз. Әлеге формулага алда күрсәтелгән саннарны куябыз. Димәк, ток тигез була 1 кулон бүленгән 1 секунд тигез була 1 ампер. Димәк, җавап була 1 ампер. Киләсе мәсьәләгә күчик. Үткәргечнең аркылы кисеме аша 2 секунд эчендә 1 кулон корылма үтә. Ток зурлыгы ничәгә тигез? Яңадан язып куябыз бирелә. Вакыт 2 секунд һәм корылма 1 кулон. Ток зурлыгы ничәгә тигез? Мәсьәләне чишү өчен кулланабыз шул ук формуланы. Ток тигез була, корылма бүленгән секунд. Ягъни бу формула ярдәмендә без 1 секунд эчендә үткәргечнең аркылы кисеме аша нинди микъдардагы корылма үткәнен исәпләп табабыз. Дәвам итәбез. Ток тигез була, 1 кулон бүленгән 2 секунд. Димәк, безнең 1 секунд эчендә үткәргеч аша 0,5 кулон корылма үтә. Димәк, безнең ток зурлыгы 0,5 ампер. Җавап 0,5 ампер. Без әйттек, үткәргечнең аркылы кисеме аша никадәр зуррак корылма үтсә, шуның кадәр күбрәк ток була дидек. Ләкин нәрсәгә бәйле соң бу корылманың күбрәк һәм әзрәк үтүе? Чылбыр бүлемендәге ток зурлыгы көчәнешкә туры пропорциональ, ә каршылыкка кире пропорциональ бәйлелектә ди безгә Ом законы. Экраннарга игътибар итик. Биредә безгә Ом законы формула ярдәмендә дә язылган. Аны истә калдыру өчен безгә махсус эшпишмак ярдәм итәргә мөмкин. Эшпишмакның өстендә язылган көчәнеш, астында язылган ток һәм каршылык. Мәсәлән, без токны исәпләп табарга телибез икән, ток күрсәтелгән эшпишмакны кулыбыз ярдәмендә каплыйбыз һәм килеп чыга безнең U бүленгән R. Әгәр дә без табарга телибез икән каршылыкны, без каршылыкны кул белән каплыйбыз һәм килеп чыга безнең U бүленгән I. Әгәр дә без телибез икән табарга көчәнешне, без көчәнешне кул ярдәмендә каплыйбыз һәм безнең килеп чыга I тапкырланган R. Шушындый сүрәтләр сезгә бу формуланы истә калдырырга ярдәм итәр. Ә хәзер мәсьәләләр шишеп карыйк. Батарейка 9 вольт көчәнеш бирә. Аңа 3 ом каршылыклы лампочка тоташтырсак, челтәрдәге ток ничәгә тигез? Язып куябыз биреләне. У тигез була 9 вольт, R тигез була 3 ом. Ул безнең көчәнеш, U хәрефе белән билгеләнә. R ул безнең каршылык. Безгә табарга кирәк I, ягъни ток зурлыгын. Шишу I тигез була U бүленгән R. Әлеге формулага безгә бирелгән саннарны куябыз. U безнең көчәнеш 9 вольт, R безнең каршылык 3 ом. I тигез була 9 вольт бүленгән 3 ом. Килеп чыга 3 ампер. Димәк, җавап 3 ампер. Киләсе мәсьәлә. Батарейка 9 вольт көчәнеш бирә. Аңа тоташтырылган лампочка аша 500 миллиампер ток үтә. Челтәрнең каршылыгы ничәгә тигез? Игътибар итсәгез, бу безнең бераз кире мәсьәлә. Монда бирелгән көчәнеш һәм ток һәм безгә табарга кирәк каршылыкны. Язып куябыз бирелә. U тигез була 9 вольт, I тигез була 500 миллиампер һәм безгә табарга кирәк каршылыкны. Шишу өчен алда өйрәнгән формуладан файдаланабыз. R тигез була U бүленгән I.
Ләкин монда бер хикмәт бар. Безнең ток 500 миллиампер диелгән. 1 миллиампер ул 0,1 ампер. Димәк, 500 миллиампер ул була 0,5 ампер. Әлеге саннарны урнаштырабыз формулага һәм безнең килеп чыга R тигез була 9 вольт бүленгән 0,5 ампер тигез була 18 Ом. Димәк, 9 вольтлы батарейкага без тоташтырабыз икән 18 вольтлы ниндидер шелтәрне, мәсәлән, резисторны, аның буенча агачак 0,5 ампер ток. Электр тогы турында өйрәнгәннәребезне тагын бер кат ныгыту өчен тагын бер күнегү. Ул атала график дип. Безнең бирелә таблица. Таблицада күрсәтелә көчәнеш һәм каршылык. Исәпләп табарга кирәк токны. Токны табыр өчен без көчәнешне каршылыкка бүләбез. Ягъни 2-не бүләбез 0,1-гә, 2-не бүләбез 0,2-гә, 2-не бүләбез 0,5-гә, 2-не бүләбез 1-гә, 2-не бүләбез 2-гә һәм исәпләп табабыз токларны. Үзегезнең җавапларыгызны экранда күрсәтелгән саннар белән тикшереп карый аласыз. Киләсе адым итеп безгә график төзергә кирәк. График безгә ике санның үзара нинди бәйләнештә булуын карарга ярдәм итә. Дәвам итик. Димәк, безгә каршылыкның һәм токның үзара нинди бәйләнештә булуын табарга кирәк. Моның өчен без төзибез график. Беренче пар каршылык 0,1, а ток 20. Моның өчен горизонталь линия буенча саныйбыз 1 шакмак, вертикаль линия буенча саныйбыз 20 шакмак. Һәм билгеләп куябыз ноктаны. Икенче пар 0,2 Ом һәм 10 ампер. Моның өчен горизонталь буенча саныйбыз 2 шакмак, вертикаль буенча саныйбыз 10 шакмак. Өченче пар 0,5 һәм 4. Шулай ук горизонталь буенча саныйбыз 5 шакмак, вертикаль буенча саныйбыз 4 шакмак. Һәм тагын бер пар безнең 1 һәм 2. Моның өчен шулай ук саныйбыз горизонталь буенча 10 шакмак, вертикаль буенча 2 шакмак. Һәм инде соңгы пар горизонталь буенча саныйбыз 20 шакмак, ягъни 2 Ом, һәм вертикаль буенча саныйбыз 1 шакмак, ягъни 1 ампер. Килеп чыга безнең шундый нокталар. Хәзер ул нокталарны сызыклар ярдәмендә тоташтырыйк. График безгә нәрсәне күрсәтә? Каршылык кимегән саен ток арта, ләкин токның арту тизлеге каршылык кимегән саен зуррак була. Ягъни бу график атала гипербола дип. График безгә нәрсәне күрсәтә? Каршылык кимегән саен ток арта, һәм каршылык никадәр әзрәк була, ток шул кадәр зуррак була. Шул ук вакытта ток һәм каршылыкның үзара бәйлелеге туры сызык буенча түгел, ә гипербола буенча үзгәрә. Моңа игътибар итегез. Шулай итеп, без сезнең белән электр тогы нәрсә ул? Электр тогы белән ничек идарә итәргә, аны нинди зурлыклар белән тасвирларга һәм башка мәсьәләләрне өйрәнеп үттек. Без бүген таныштык көчәнеш, ток, каршылык һәм корылма кебек яңа сүзләр белән. Киләсе дәресләрдә без төрле макетлар җыеп, схемалар җыеп, электр тогы һәм төрле җиһазлар турында тагы да күбрәк өйрәнербез. Әлегә безнең дәрес тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау булыгыз. Онлайн мәктәптә яңа күрешүләргә кадәр.